Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Күптән көтелгән яңалык, 9-нчы маршрут буенча зур автобуслар җибәрделәр. Якынча 6 миллиард сум акча кирәк. 5-нче шәһәр хастаханәсе төзелешен кайчан көтәргә һәм ул кайда урнашачак? Бүген 9-нчы маршрут буенча зур сыйдырышлы автобуслар йөри башлады. Исегезгә төшерәм, җәмәгать транспортын чаллыга республика рәисе Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Ул кечкенә автобусларны тулысынча алыштырды. Рейска барлыгы 17-дән 20 берәмлеккә кадәр транспорт чыгачак. Безнең төшерү төркеме беренче пассажирларның берсе булды. Иртәләрен бирдә пассажирлар агымы айруча зур, Чаллы халкына тукталышта киләсе автобусны көтеп торырга туры килә иде. Чөнки кечкенә маршруткалар барысында сыйдыра алмады. Социаль юл билеты буенча йөрүдә проблемалы иде ди шәһәр халкы. Безумно счастливо, давно ждали, потому что тоже давно живем в 37-м комплексе. И как бы было очень проблематично. У меня такой льготный проезд. И всегда были проблемы какие-то. А сейчас вообще прям здорово, замечательно. Спасибо большое нам за этот маршрут. Маленькая маршрутка, она была, не очень удобная. Единственный 9-й автобус мы очень все ждали, чтобы он появился большой, потому что на самом деле 9-й маршрут, мне кажется, очень популярный. И прям нужда необходимая была в этом. И мы очень-очень рады, что он появился. Маршруттың популярлыгы турында автобус йөртүчеләр дә сөйли. Аларның сүзләренә караганда, бүген үк пик сәгатьләрдә пассажирлар агымы зур булган. В данный момент с интервалом 12 минут ездим. Скорее всего, была необходимость, пассажиропоток в час пик все равно большой для этого маршрута. Эти маленькие газельки уже они не вмещали столько пассажиров. И нужны были автобусы большей вместимости. А пассажиропоток был очень хороший, потому что был час пик. 9-нчы маршрут буенча зур сыйдырышлы автобусларны беренче рейска озатырга шәһәр мэры Наил Махдиев та килде. Мы отправляем в рейс на 9-й маршрут автобусы большой вместимости, замещаем те автобусы малой вместимости, которые работали в силу объективных обстоятельств на 9-м маршруте. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов тапшырган 50 автобустан 30-ы барлык кирәкле документларны алды һәм бүген шәһәр маршрутларына чыга. 17-дән 20-гә кадәр автобус 9-нчы маршрутта йөриячәк. Ә калганнары хәрәкәт интервалын кыскарту өчен гамәлдәгеләрдән көчәйтүгә юнәлдереләчәк дип өстәде шәһәр мэры. Аз сыйдырышлы автобуслар хәзер 8 маршрут буенча гына йөри. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Республика премьер-министры урынбасары иктисад министры Мидхәт Шәйхиәхмәтов Чаллыга эш визиты белән килде. Шәһәр мэры белән бергә ул үсеш сәнәгать паркының 3-нче чираты төзелеше барышы белән танышты. Лилия Гатина эшләрнең ничек баруын белде. Бирдә 2 миллиард сумнан артык инвестицияләре булган 15 резидент компания үзләренең җитештерү майданнарын урнаштырырга тели. Өстәмә 600 яңа эш урыны булдыру планлаштырыла. В данный момент мы имеем производство здесь, в Набережных Челнах, по производству водонагревателей, косвенного нагрева. Следующий наш проект – это сборка, получается, газовых настенных котлов. Поэтому нам нужны дополнительные площади. То есть в тех площадях, которые сейчас размещаемся мы уже не вмещаемся, и новые проекты требуют новых помещений. Мы строим новое производство по производству автоматических коробок передач в городе Набережные Челны, чтобы заместить импортные аналоги, чтобы на нашей отечественной спецтехнике стояли наши узлы и агрегаты. Это будет, наверное, одна из первых отечественных автоматических коробок передач. В России их сейчас не производят. Поддержка однозначно есть. Это видно по дорогам, которые здесь уже проложены. Поэтому локация шикарная. Я считаю, что по мне это лучший из промпарков в плане локации. Автомобиль юллары предприятиесе үсеш сәнәгать паркының 3-нче чиратына керү юлын төзи. Бу максатларга шәһәр бюджетыннан 245 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Майдан эчендәге юл һәм парковка төзелешенең беренче этабының әзерлеге 85% дип бәяләнә. Төзелеш монтаж эшләрен 2026 елның сентябрендә тәмамларга планлаштыралар.
У нас есть вопрос в строительстве внутренней инженерной инфраструктуры, то, что касается воды, канализации, тоже газа, электричества. И вот есть финансовые затруднения у компании, они сами это не потянут. Вот мы просим, мы показываем результат, что вот вы нам дали деньги, компания строится. В этом году уже планируем минимум 2 производства открыть, остальные открываем в следующем году. И если есть возможность, нас поддержать и выделить финансирование на строительство внутренней инженерной инфраструктуры. Иктисад министрі қар жетекшінің шығарылышын тыңлады һәм алар белән бергә агымдагы вазгыя төзеш планнары турында фикер алышты. Төп бурыч проектларны сроклар үзмичә тормышка ашыру дип билгеләп үтте ул. Резидентлар үз чиратында эчке челтәрләр буенча сораулар белдерде. Быстро надо оперативно все это завершить, строительные эти все мероприятия, чтобы действительно здесь такую третью очередь парка развития. У нас в планах есть еще 4-я очередь. Да, вот вы должны будете 4-я есть. Показать всем, что несмотря ни на что, значит, Челны развивается, республика развивается. Нәтиҗәле һәм конкурентлы икътисад илкүләм проектының кече һәм урта эшмәкәрлек һәм шәхси эшмәкәрлек эшчәнлегенә ярдәм федераль проект кысаларында төбәкләргә бизнес парклар һәм технопарклар үсешенә субсидияләр бирелә. Аларны конкурс аша сайлап алырга мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, Яңалыклар. 5-нче сонлы шәһәр хастаханәсенең яңа бинасын төзүгә 6 миллиард сумга якын акча кирәк. Бу хакта Чаллы мэры 5-нче чакырылыш шәһәр советының 1-нче утырышында белдерде. Наил Мәгъдиев сүзләренчә, проектны Татарстан һәм Россия бюджетыннан тигез нигездә финансларга планлаштыралар. Медицина учреждениесе төзелешен кайчан көтәргә? Лилия Гатина дәвам итә. Обращение по горбольнице номер 5. Условия крайне не удовлетворяет. Горбольница номер 5 находится в самых худших условиях. Шәһәр советы депутаты Чаллыларның шикаятләре турында сөйләде. Татьяна Гурьева сүзләренчә, шәһәрдә халык саны арта, медицина учреждениеләренә СВОда катнашучылар һәм ветераннар өстәлә. Чаллы Кама ар ягында миллионнан артык халыкка хезмәт күрсәтә, ә 5-нче шәһәр хастаханәсе үзгәрешсез кала. Обещали горожанам, что будет построено новое здание горбольницы номер 5, новый многофункциональный медицинский центр. Но последний год уже и обещаний никаких не стало, поэтому я хотела бы услышать, когда все-таки это обещание и мэр города, значит, который озвучил, и руководство Татарстана будет выполнено. Шәһәр хастаханәсе Кама ар ягы төбәгенең берничә районына хезмәт күрсәтә. Елына аның аша якынча 25-26 мең пациент һәм амбулатор поликлиника шелтәренә 70 мең мөрәҗәгать уза. Шәһәр мэры хәбәр иткәнчә, хәзерге вакытта проектка әзерлек эшләре бара. Идет предпроектная работа. На этот год будет выделено 65 миллионов рублей на проектную сметную документацию. Значит, и Республика Татарстан совместно с руководством Российской Федерации на паритетных началах планирует профинансировать этот объект. На сегодняшний день стоимость этого объекта около 6 миллиардов рублей. Безусловно, все мы понимаем, руководство республики, руководство города, что этот объект требует внимания нового строительства. Медицина учреждениесінің яңа бинасы өчен җир кишәрлеге Чулман проспекты буенча Вахитов проспекты киселешендә урнашачак. Ипподром белән Адымнар мәктәбе арасында төзелеш башлану һәм тәмамлануның якынча вакытларын мэр билгеләмәде. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Гуляй ярмарка! В магазинах Победа. Фарш по-домашнему Гастрошеф 199,90 за килограмм. Рис круглозерный Царица полей 99,90 за килограмм. Популярный блогер, набравший сотни миллионов просмотров, Влад Алмазов приглашает на шоу для всей семьи «Иллюзионист». 5 октября концертный зал Сары Садыковой. Набережные Челны. Билеты в кассе или на сайте bileton.ru. Крутые фокусы ждут вас. 6+.